Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? 1 сентябрьгә санаулы көннәр калып бара. Азнакайда уку елына яңа мөмкинлекләр барласалар, бөтен Россия әтиәннәре әзерлек мәшәкатьләре белән янып йөри. Ишек алды бәйрәмнәре республиканың көньяк көнчыгыш регионын яулый. Азнакайда мәгариф өлкәсе хезмәткәрләре узган елга йомгак ясап, яңа уку елына бурычлар куйдылар. Педагогларның традицион август киңәшмәсендә безнең махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина да булып кайтты. Бүгінгі шарага мәгариф өлкәсе зур әзерлек белән чыкты. Менә шушылай Сөембикә урамында күргәзмә оештырылды. Әлеге күргәзмәдә шушы мәгариф өлкәсенә караган төрле оешмалар, балалар бакчалары, мәктәпләр, китапханәләр һәм башкалар үзләренең эшләрен проект формасында тәкъдим итәләр. Яңа уку елы алдыннан меңнән артык укытучы һәм тәрбияче мәгариф оешмалары җитәкчеләре Азнакай районы педагогик хезмәткәрләренең традицион киңәшмәсендә теләктәшлек күрсәтте. Биредә менә безнең яшь нефтчеләребез утыра, алар алтын балык балалар бакчасыннан килгәннәр һәм үзләренең проектларын тәкъдим итәләр. Әйдә күрсәт әле хезмәтеңне. Лаборант Кәрим безгә кара алтын серләрен күрсәтә. Быелгы август киңәшмәсе бик үзенчәлекле узды. Гомуммилләт бердәмлеген саклау факторы буларак милли тәрбия темасына дискуссия мәйданчыклары һәм секциялар форматында 17 күргәзмә оештырылды. Быел инде безнең белгәнегезчә туган тел елы. Шуңа күрә без быел 36 классны татарча укырга алабыз, җыябыз балаларны. Быел 1 класска безнең 800дән артык бала килә. Шуларның 36 классы, ул инде 609 бала була. Татарча үз телләрендә укыячаклар. Халыклар дуслыгы һәм туган телләр елы кысаларында укучылар һәм тәрбиячеләр туган телдә чыгыш ясадылар. Шунысын билгеләп үтәргә кирәк. Районда мәгариф системасына ярдәм итү буенча федераль һәм республика программалары актив тормышка ашырыла. Шулай ук Татнефть компаниясе Азнакай районында мәгариф үсешенә шактый ярдәм итә. Чара барышында үсеш нокталары мәктәпләре директорлары һәм Квантариум белән килешү имзаланды. Мәгариф үсешенә зур өлеш керткән педагогик хезмәткәрләр төрле дәрәҗәдәге мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Уку башланырга санаулы көннәр калып бара. Шуңа күрә бу көннәрдә күп кенә ата-аналар базар кибетләрдә йөреп, балаларны мәктәпкә әзерләү белән мәшгуль. Аеруча 1 сыйныфка баручы укучыларның әтиәннәре өчен бу дулкынландыргыч этап. Балаңны мәктәпкә әзерләү саллы суммага төшә дип белгечләр. Бу хакта исәп-хисапны Аса Әмирова ясап карады. Беренче чиратта мәктәп формасын сайларга кирәк. Иреклек киемнән йөреп булмый, һәр мәктәпнең үз тәртипләре. Бу төстә модельдә аерым сайлана дигән сүз. Кайсыдыр уку йортларында хәтта бердән форма тектерү дә бар. Сюжетыбыз герое инде 2 сыйныфка бара. Ул калабызны 20 мәктәбендә укый. Әнисе Алина бу борчу мәшәкатьләрне үз башыннан кичергән кеше. Мы ему приобрели школьную форму. Без быел мәктәп формасын яңартырга булдык. Ул безнең зәңгәр су төстә булырга тиеш. Безгә пиджак бәләкәйләнде, кинәт кенә улым 1 ел эчендә үсеп киттем. Базарларда эшле костюмны, ул чалбар, пиджак һәм жилеттан тора 2200 сумга да табып була. Тик уңайлы сыйфатлыраклары, уртача булганнары өчен 4000 сум тирәсе чыгарып салырга туры киләчәк. Пиджак астыннан кияргә берничә күлмәк тә кирәк. Алар ак, зәңгәр яки соры, ягъни пастель төсләрдә булырга тиеш. Аларның бәяләре базарда 500 сумнан алып 1200-гә кадәр. Кызларга форма сайлау мөмкинлеге күбрәк. Аларга сарафан, блузка һәм итәк кию рөхсәт ителә. Әлбәттә, сарафан якынча 1500-2000 сум тора. Итәкләр 1000 сум аралыгында. Моннан тыш белем көне бәйрәмендә кара туфли кию сорала. Аның уртача бәясе 1000 сум. Шулай ук мәктәп ишендә киеп йөргән алмаш аяк киеме буенча таләпләр дә бар. Ул уңайлы, ләкин спорт стилендә булмаска тиеш. Бәясе 500 сумнан алып 2000-гә кадәр. Форма әзер булгач, балага рюкзак саларга да керешергә мөмкин. Аны баланың буена карап алырга тырышыгыз. Ул артык зур да, кечкенә дә булмасын. Ишемдәге бүлемнәре берничә булса яхшы. Китап, дәфтәр өчен аерым, ә пенал буягычлар өчен аерым булса әйбәт. Шулай ук сулы шешә куя торган бүлеме булса да начар түгел. Бәйләренә килгәндә алар 2000 сумнан башлана. Хәзер күп ата-ана ортопедик аркалы, каеш һәм тоткалары стабилизаторлы, янып тора торган маяклары һәм башка өстәмә уңайлыклар булган рюкзакларга өстенлек бирә.
Моннан тыш физкультура өчен кроссовки, футболка, шорт яки трико, түгәрәкләр өчен чешки һәм башкалар кирәк булачак. Уку елына җитешлек констоварлар ким дигәндә 1000 ярымга төшә. Гомумән, кыз кешене беренче класска киндерү 3-4 меңгә кыйбатракка чыга. Шулай итеп, баланы беренче сыйныфка җыяр өчен ким дигәндә 12 мең сум акча кирәк дип шутлап чыгардык. Россия президенты күчергән 10 мең сум акчага әлбәттә сыйышы булмады, ләкин шәхсән үзем әни кеше буларак бу акчаларга мин бик шат, чөнки ул чыгымнарның бер өлешен каплады. Асу Амиров, Дамир Корбанов, Яңгылар вакыты Лучәлмә телекомпаниясе. Гадәттәгечә 1 сентябрьгә әзерләнүнең тагын бер мизгеле чәчәк бәйләме әзерләү. Классикага әверелгән гладиолус, астра, георгин, роза, хризантема, циния 1 сентябрь символлары. Бу чәчәкләрне үз дачада үстерергә, әби-бабайлардан яки чәчәк кибетеннән сатып алырга мөмкин. Юкка гына укуны энә белән кыю казу димәгәннәр. Укытучылар балалар яңа белемнәр тупласын, кызыксынып укысын дип тырыша. Без аларга ынтылмаслык чәчәк композицияләрен ничек озаграк саклау турында киләсе сюжетта сөйлибез. Чәчәкләр ул табигатьнең гаҗәеп бүләге. Кеше бүләккә чәчәк бәйләме алгач, аның канында окситоцин бүленә. Бу гормон кәеф яхшырта, дөньяга ышану дәрәҗәсен арттыра. Лилия Шәрифуллинаның да кәефе бик яхшы, һәм ул стресска тиз генә бирешми. Минем туган көнем булды, 18 яшь, һәр вакыттагыча. Шуңа күрә миңа дуслар, туганнар барысы да чәчәкләр бүләк иттеләр. Чәчәкләр булган матурлыгын тиз югалтулары аяныч, аларның мөмкин кадәр озаграк сөендерүләрен һәркем тели. Бер салоннан чәчәк бәйләмен миңа чәчәкләрне ничек карарга кирәклеге язылган искәрмә белән җибәрделәр. Мин шуннан укып кына алар артыннан ничек карарга икәнлеген беләм. Халык калымнары, шикәр, тоз турында ишеткәнем бар, ләкин кулланганым юк. Халык калымнары турында безнең дә ишеткән бар. Әйдәгез чәчәкләр тормышын озайтырга тырышып тәҗрибә үткәрик. 3 букет сайлыйбыз, берсен шикәр белән вазага куябыз, икенчесенә аспирин өстибез, өченчесен чиста суда калдырачакбыз. Шикәр чәчәкләрне тукландырачак, аспирин бактерияләр артуны туктатып чирүне булдырмаячак. Нәтиҗәне 3 көннән соң карыйбыз. Әлегә эксперт киңәшләрен тыңлыйк. Букеты бывают в транспортировочной упаковке. Букет мондай транспортировка яки декоратив төргәктә була. Төргәге матур бәйләм образын тулыландырып торса, аны салдырырга кирәкми. Чөнки ул чәчәкләрне үтәли һавадан саклый. Кешеләр аны сизмәсә дә чәчәкләр бик яхшы сизә. Шулай ук төргәк дымны саклый. Шуңа күрә букетны төргәге белән вазага куярга ярый. Киләсе мөһим момент дөрес итеп кисү. Контактируя с воздухом, Һава белән элемтәгә кереп сабакларда һава бөкесе хасил була. Һәм чәчәкләр аннары эши алмый. Секатор яки флористик пычак белән эшләргә кирәк. Үткен пычак белән 45 градус ясап кисү мөһим. Аннары суга куябыз. Шулай ук бәйләм алган вакытта махсус тукландыруда сатып алырга мөмкин. Ул бактерияләрне юк итә һәм чәчәкләргә туклану бирә. Тагын бер көтелмәгән киңәш чәчәкләрне җиләк-җимешләр янына куймаска. Өлгергән җиләк-җимеш этилен газы чыгара. Шулай ук кояш нурларыннан саклыйбыз. Безнең тәҗрибәгә әйләнеп кайтсак, чәчәкләр иң яхшысы шикәр белән вазада сакланган. Икенче урынны аспиринлы һәм чиста су бүлешә. Әлмәттә ишегалды бәйрәмнәре дәвам итә. Безнең ишегалды игелекле күршеләр проект кысаларында Больничная, Калинин, Ленин һәм Радищев урамнары ишегалларында бәйрәм чаралары узды. Анда район башлыгы Тимур Нагуманов, ветераннар советы рәисе Василий Самойлов, Әлмәт шәһәр советы депутатлары да катнашты. Бәйрәмнең ничек үтүен Фирая Юнусова да күреп кайтты. Кич буе ишек алдында уен мәйданчыклары эшләде, мастер-класслар һәм викториналар оештырылды. Шәһәрнең иҗат коллективлары халыкны концерт номерлары белән сөендерделәр. Район башлыгы Тимур Нугманов халыкны сәламләп, аларны бәйрәм белән котлады һәм биредә яшәүчеләрнең үз көчләре белән ишек алларын төзекләндерүләрен һәм аларда тәртип урнаштыруларын билгеләп үтте. Мин менә сездә матур гөл бакчалары күрәм. Монда аларны карыйсыз, димәк калган территорияны тәрбияләп торырсыз дип ышанам. Бары тик шулай булганда гына тәртипне һәм чисталыкны тотып була. Берсе дә читтән килеп клумбаларны утыртмаячак. Бу сезнең кайгыртучанлык. Бик шәп, сез аны күрсәтәсез. Һәр ишек алдында проект кысаларында биредә күршеләр бергәләп 40-ка якын төп агачта утырттылар. Беренчедән, дворны матурлыйбыз. Икенчедән, чиста һава. Балаларыбызга, кичкәнә балаларыбызга шабырга уйнарга монда. Шуны утыртабыз инде. Щоб безне андырып торсын. Тырыш хезмәтләре һәм территориаль иҗтимагый үзидарәләрнең иҗтимагый тормышында актив катнашканнары өчен актив күршеләрне район советы һәм башкарма комитетының рәхмәт хатлары белән бүләкләделәр. Әлеге ишек алдында яшәүчеләр бер тавыштан Татнефть компаниясе җитәкчеләренә, район башлыгы һәм ишек алдын төзәткән барлык хезмәткәрләренә рәхмәтләрен җиткерделәр. Бик яхшы күңелләребез булай гел рәхәтләнеп йөрибез. Тигез, абымбыз рәхәт шундый. Бик әйбәт, бик яхшы ясадылар. Рәхмәт.
Безнең ишек алды Татарстан ишегалларын төзекләндерү республика программасы буенча 5 ел дәвамында эшләп килә. Әлмәт муниципаль районында 532 ишек алды төзекләндереләчәк. Агымдагы 2021 елда районда тагын 93 ишек алды яңартылачак. Фира Юнусова, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ишек алды бәйрәмнәре Әлмәттә генә түгел, Азнакайда да бара. Аларның максаты күрше тирәләр өчен вакытны тату һәм күңелле үткәрү генә түгел, ә көн кадагындагы мәсьәләләрне бергәләп хәл итү өчен менә дигән мөмкинлек. Ишек алды бәйрәмнәре иң беренчеләрдән булып Азнакай районында оештырыла башлый. Соңга таба инде башка районнар да аның үрнәгендә кушылып китәләр. Ә быел исә мондый чараларны оештыруга 10нчы ел булды. Бала-чага һәм өлкәннәрнең бу бәйрәмгә күпләп җыйналуы Мәхмүд Хәсәнов урамында яшәүчеләрнең бердәм һәм тату икәнлеген күрсәтеп тора. Иркен ишек алдында балаларга уйнар өчен бар уңайлыклары булган заманча мәйданчык, яңартылып түшәлгән юллар, йорт тирәләрен бизәп торучы аллы-гөлле чәчәк түтәлләре — булар барысы да монда яшәүчеләр өчен. Район башлыгы Марсель Шайдуллин барлык халыкны шушы бәйрәм белән котлап, районда бара торган социаль үсеш турында сөйләп узды. Хәл итәсе мәсьәләләргә тукталды. 2021 елда республика программасы негезендә районда барлыгы 21 ишек алды төзекләндерелә дип билгеләп узды җитәкче. Алга таба шушы урамда яшәүче юбилярлар, ишек алдын төзекләндерүдә үзләреннән өлеш кертүчеләр район башлыгы кулыннан диплом һәм бүләкләр алды. Асия Миндубаева бу ишек алдында инде 1977 елдан бирле яши. Гомер буе медицина өлкәсендә хезмәт куйган ул. Ишек алдыбыз бик күңелле, иркен дип сөенде ул. Безнең тысыржы безгә гел кайгыртып тора. Менә хәзер безнең домыбызны ташлыйлар. Бик күңелле. Шушындай бәйрәмнәр һәр елны оештыралар. Рәхмәт ясын, исән сау эшләсеннәр. Эшләрендә уңышлар телим. Азнакайлыларга мәдәният йорты артистлары катнашында бай концерт программасы тәкъдим ителде. Ишек алдында яшәүчеләр уйнап, җырлап, бию бәйгеләрендә катнашып, мул табын артында сыйланып күңел ачтылар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Рафаэль Сафин сезнең белән саубуллашабыз. Очрашуларга кадәр